Башкортостан ирекмәндәре махсус хәрби операция уйгырларына теләктәшлек күрһәтүдә дәвам итә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы ирекмән Луиза Әхмәтшина. Һаумыгыз. Луиза, һез ирекмәнлек эшенә беләүемсә 22 елда тәүгеләрдән булып кушылганһыгыз. Нимә сәбәпсе булды ошондай зур эшкә тотынуга? 22 елда сентябрь айында мобилизация игълан ителде бит инде. Шуннан безнең егетләребез, таныш егетләр киттеләр хәрби операциягә. Шуннан йөрәктә шундай өйкәп тора. Йөрәктә өйкәп тора. Шуннан ничектер ярдәм итәргә егетләргә дигән хис бит инде туды. Һәм мин ярдәм итмикем итәргә тиеш ансы бит инде. Шул девиз гел минем үзем белән инде. Мин Кулымнан килгәнне ярдәм итәргә тиешмен дигән девиз белән эш башлап җибәрдек. Беренчеләрдән булып егетләргә иң беренче носки, өй кирәк-яраклары, тәмле әйберләр, посылкалар җибәрә башладык. Был 22 елның сентябрында. Сентябрында. Оннан маскировка селтәрләре үрүгә тотынганһыгыздар. Маскировка селтәрләрен башта без үрдек инде. Өйдәге түлләр, шторалар белән беренче селтәрләребез балык сеткаларыннан шулай эшләп башлаган идек. Бүген көндә Аллага шөкер районыбызда 36 пункт шелтер үрү пункты бар. Һәрбер авылда эшлиләр. Безнең Миякәне үзендә штабка эшләп китерәләр ирекмәннәр. Штабтан җибәрәбез егетләргә. Кемдер ярдәм итә һезгә был зур эшегездә? Безнең опайлар инде, көмеш ирекмәннәр дибез инде без аларны. Алар безнең алтын куллы ангеллар. Мына фәрештәләр, алтын куллы фәрештәләр дип тә атыйм мин аларны. 65-тән башлап иң олы апабызга 92 яшь ярдәм кулы. 92 яшьлек инәгә ярдәм итә һезгә. Итә, алар өендә станок куеп, маскировочный сеткалар үрәләр. Шунда ул апабыз безнең ленталарны урап утыра инде. Хаят апабыз Качаган авылыннан. Дан шундай хатын-кызларга дип әйтәбез, чөнки китап һезнең ярдәм менән егетләребезгә яуда еңелрәк, һәм улар үзләрен яклаулырак, ышанычлырак тоялар. Бу әзерләгән гуманитар ярдәмдә беләмсә, егетләргә алып бирүдә һез үзегез оештырагыз. Һез сәфәрегез 30-га якын шикелле хәзер гуманитар миссия менән. Һәрбер җыган гуманитар ярдәмнәрне без үзебез егетләребезгә итеп тапшырабыз. Үзем инде 27 тапкыр булдым егетләр янында, тапшырабыз. Кемнәр чыгып ала алмый. Безнең инде республикадан айына 2 тапкыр гуманитарный улау китә. Без алар артыннан да җибәрәбез. Ул улауны чыгып ала алмаган егетләребезгә без үзебез итеп тапшырырга тырышабыз инде. Айына 1 тапкыр, 2 айга 1 тапкыр үзебез барып кайтабыз инде. Иң алыс сәфәр һезнең кайда булды? Ул 24 ел июнь айы без 15 көн йөреп кайттык. Бүтән линия, сугыш линиясында бардык инде ул. Запорожье, Херсонский область, Луганский народная республика, Донецкий народная республика. Айкап гидеп сыкканһыгыз димәк. Сынап та һезгә пилоттык системалар һунар иттеме бу вакытта сәфәрегездә? Анда без яңгыш барып кирдек инде. Икенче зонага инеп киткән. Икенче зонага барып кирдек. Шуннан безнең блокпостта әйттеләр, скоя барасыз. Без инде егетләр янына барабыз. Карагыз үзегез, анда акчалар күп ышалар. Сакланып йөрегез дип, шуннан без сакланыбрак инде йөреп кайттык исән сау. Алла Тәгалә ярдәм белән йөрибез инде. Машинага һөҗүм итмәдеме? Юк, машинага һөҗүм итмәде. Без инде тизрәк чыгып киттек. Егетләргә калдырдык та гуманитар ярдәмне. Егетләр белән осрашып, сәламнәрдә тапшырып, димәк, туган яктан. Үзебезнең авылдаш, райондаш егетләребезгә ярдәм кулы сузабыз инде күбрәк алар мөрәҗәгать итә безгә. Һәрбер әйберне алып бирергә безгә ярдәм итә инде. Үзебезнең райондагы битараф булмаган апалар, абыйлар, күбрәк пенсия яшендәгеләр ярдәм итә. Ихлас күңелдән башкарылган изге эш бу. Шулай бит. Һәрбер безнең үзебезнең группа бар. Группаны без алып барабыз, отчетларны куябыз. Макста, WhatsApp, Telegram, контактта группаны алып барабыз. Һәрбер кергән акчаны, расходларны һәрберсен күрсәтеп барабыз инде. Шуңа да халыкта үзебезгә мин доверие яулаганбыздыр дим инде. Ышаныч яулаган. Ышаныч яуладык, шуңа күрә ярдәм итәләр. Бик рәхмәтлебез үзебезнең райондагы башлыкка.
Наил Камил улы Гумеровка, аның зур ярдәме күп безгә. Егетләр янына барага машинаны бирә. Районнан машина белән шуннан матди ярдәм күрсәтәләр, менә маскировщик селтәрләр үрергә, материал алырга ярдәм итәләр инде. Сөнки ул да арзан түгел, ул ниндидер махсус рәвештә әгәр маскировка селтәрләре була икән, яшерүсе, улар өчен аерым сыгымнар да кирәк була, суммалар да кирәк булар өчен. Без айына 200-дән артык маскировочный селтәрләр җибәрәбез егетләребезгә. Ул хакы белән айына 200-дән артык маскировка селтәре була, сынап та хезмәт каһарманлыгы дип әйтергә мөмкин, ул яшьтәге инейләр тарафыннан башкарылган. Луиза, белүемсә, һеҙ беренсе тирмә проекты секторында ла гуманитар миссияман Луганск өлкәһенә барып кайттығыҙ, Луганск халыҡ республикаһына. Был проектҡа нисек эләктегеҙ? Был проектны күреп ҡалдык интернет селтәрендә беренче тапҡыр. Беренче тирмә китте дә, шунан Зухра Молитбаевна ойоштырған, аңа шығып, икенче составҡа эләгеп, беренчеләрҙән булып бардык инде. Барып, беренче барганда курку хисе бар ул. Таныш булмаган җир. Шуннан 7 кыз, ничегрәк яшәрбез, бер квартира бит инде. Бер-берегеҙҙе белә инегеҙме багаса? Юк, бер-беребез белән без барганда юлда таныштык. Аллаға шөкөр, бер туганнар кебек бергә яшәп, 2 атна дәүрендә дуслашып, туганнарча яшәдек инде. Егетләргә ярдәм күрсәттек, аларны процедураларга йөртәбез бит инде. Каршы алабыз, киендерәбез, юындырабыз, ашатабыз. Шуны алар белән әңгәмәләр корып утырып, шул хәтлем үзебезгә анда икенче караш белән кайттым инде мин госпитальдән. Ул һеҙҙең берҙән-бер сәфәрегеҙ булдымы, әллә тағы ла барҙығыҙмы? Шуннан 4 тапҡыр булдым мин. 4 тапҡыр булған. 4 тапҡыр булдым, 4 тапҡыр бардым. 4 тапҡыр мына барга инде, анда ярдәм итергә кирәк. Безнең ярдәмдә мохтаж егетләрбез. Матди ярдәм түгел, аларга җылылык кирәк инде. Ярдәм ҡулы сузып, җылылык, Аллаға шөкөр, әйбәт ашаталар госпитальләрдә, андый теге тоторорлык юк инде. Но мына именно безне ирекмәннәрне алар көтөп алалар инде, хәтлем өйрәнделәр госпитальдә. Рәхмәт сүзләре генә ишетәбез. Башка төбәктәрҙән һеҙҙең кеүек ирекмәндәр йөрөймө бында сәфәрҙәргә? Мәскәүҙән барлар, Молодая гвардия, Яш гвардия дигән центрдан барлар. Бына һеҙ беренсе тапҡыр ошо сәфәргә барғанһығыҙ, хәрби госпитальға, егеттәр янына. Моғайын да барып ингәс тә иң тәү сиратта Башҡортостандан бармы тигән һорауҙы биргәнһегеҙҙер, яҡташтарҙы эҙләгәнһегеҙҙер. Иң беренсе килеп кергәс тә Башҡортостаннан егетләрне эзләдек, таптык. Шунан ул егетләр белән мөнәсәбәт, аларны үзебезнең туганнарча ярдәм итә башладык инде аларга. Тәмле әйберләр алып киләбез, сатып алып егетләребезгә. Ярдәм ҡулы сузып, аралашып, әлеге көндә дә кайбер егетләр белән аралашып яшәйбез инде анда булган. Башҡортостаннан барлар егетләр. Ярдәм икенсе төрлөрәк уларга күңел йылыһы күберәк эләгәлер, шулай бит, үҙебеҙҙең яҡташ егеттәргә. Туған яҡтан булғастан, ысынлап та ул шит җирдә Башҡортостан егете ул менә синең бер туған энең кебек инде, балаң кебек ҡарайсың, йәш кенә балалар да бар бит инде анда, безнең балалар кебек балалар, аларны инде инәйләрчә, үзебеҙчә ярдәм ҡулы суздык. Бына һеҙ бер тапҡыр ғына түгел, 4 тапҡыр хәрби госпиталгә ярдәмгә барып ҡайтҡанһығыҙ егеттәр эргәһенә. Ғәҙәттә махсус хәрби операция яугирҙары ял ваҡытында ҡайтҡанда, беҙҙең һөйләшкәндә һәр ваҡыт әйтәләр, донъяға ҡарашыбыҙ бөтөнләй үҙгәрҙе тиҙәр. Һеҙ үҙегеҙҙә ниндәйҙер үҙгәрештәр тойҙоғоҙмо ошо хәрби госпиталгә барып ҡайтҡандан һуң? Үзгәрәсең. Ысынлап та тормошҡа ҡарашлар үҙгәрә. Үзеңсә һәр бер тормошны, һәр бер минутын ҡәҙерләргә өйрәнәсең. Юҡ ҡына әйберҙән дә зур әйбер итеп күрергә өйрәнәсең. Ысынлап та күп әйберләрне белмисең бит инде. Рәхәт тормошта йәшәшә. Егетләр янына барып ҡайтҡас, икенсе төрлө ҡарашла йәшәйсең инде тормошта. Нисек уйлайһың, бына ошо хәрби госпиталдә эшләгән ирекмәндәрҙең уларҙың төп бурысы нимәлә? Ул табиптарға ярдәм итеү генә түгел бит инде, тағы ла ниндәй иң ҙур миссия һеҙҙең? Иң ҙур миссия шул егетләребеҙне ярдәм ҡулы сузып, аларға рухи яҡтан көс бирергә инде. Рухи яҡтан көс бирергә, ҡайберсе йөрөй алмағаннарға менә процедураларға барыу бит инде, аларға ауыр процедураларға да йөрөгә.
Анда медперсонал җитешеп бетмәй, чират бит инде һәрберсенә. Без инде анда гел ярдәм кулы сузып торырга әзербез. Бөтен чәчләрен алырга, аларны юындырырга, ашатырга, шундай ярдәмнәр күрсәттек инде. Иң мөһим терәк ярдәмнәрнең береһе, әгәр дә табиблар медицина ярдәме күрһәтһә, һез ирекмәндәр рухи ярдәм күрһәтәһегез димәк егетләргә. Рухи ярдәм көчле инде. Үз әйтегез әле, бына бүгенге вакытта ирекмәнлек хәрәкәтенә кушылырга һуң түгелме? Әлеге вакытта егетләргә нимә кирәк? Бер кайчан да соң түгел ул ирекмән булып китергә. Әлеге вакытта егетләребезгә күп ярдәм кирәк инде ул. Ул бит бер урында гына туктап тормый инде әле тормыш. Егетләребез әлеге вакытта мына технический ярдәм алырга кирәк. Технический средства дибез инде, мына рыплар, квадрокоптерлар, квадроцикллар, генераторлар, шундай әйберләр кирәк егетләргә. Алар бит бөтенесе анда тиз эштән чыга. Бер тапкыр куллана торган әйбергә хатта әйләнә. Машина җибәргән ул безнең инде ярты ел хезмәт итте дә егетләребезгә. Яр үзләре исән сау калганнар, машинабыз яраксыз. Әле тагын бер машина җибәрдек. Алар куанып бетәлми көндә безгә җибәреп торалар инде үзләренең машинада йөргәнен, рәхмәт сүзләрен, рәхмәттән башка егетләр ягыннан җылы рәхмәтләр ишетәбез инде без. Бу машиналар улар бит ябай машина түгел дип әйтәйек. Улар яраклаштырылган хәрби шартларга шулаймы? Кемдер ярдәм итә һәргә монда оста куллы кулибиндар бармы? Миякәлә. Ярдәм итәләр инде. Һәрбер кеше үзенчә без аларны буяп җибәрәбез, ремонтлап җибәрәбез. Икенче төрле кулайлаштырып шулай. Сеткалар белән тәэмин итеп, аларга мангал дигән әйберләрне бар итеп җибәрәбез инде. Менә шундай осталарның кулы менән һәм фидакар ирекмәндәрнең эше менән еңү якыная көндән-көн. Һәм әлбәттә егетләребезнең исән-һау әйләнеп кайтуларын теләйбез. Зур рәхмәт сезгә, эшегезгә. Амин, шулай булсын, исән-сау кайтсыннар инде, туган якларга җиңү белән көтәбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы ирекмән Луиза Әхмәтшина булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.